Сакмарада Сөмбүле дип исемләнгән халык бәйрәме үтте. Элек-электән урып җыелышлар тәмамлангач, көн белән төн тигезләшкән вакытта үткәрелгән. Сөмбүле сүзе гарәп телендә башак, бөртек, орлык дигәнне аңлата. Һәр елда традицион үткәрелә бәйрәм инде безнең. Мин бик сөенеп катнашам монда, чөнки менә үзебезнең халкыбызның тырышлыгын, уңганлыгын күрәсең. Күргәзмә кунакларын коймак, тутар халкының милли ризыклары һәм кабак суы белән сыйладылар. Сокны мин кабак һәм әфлүсеннәрдән ясыйм. Эче чистартыла һәм сок салырга була. Resimler ясаган, бәйләгәннәр, ул итектән килгән нәрсәләр бик бар, чәчәкләр ясаганнар. Һәр хәлдә кешенең бик әйбәт әзерләнгәннәр. Бәйрәмдә беренче тапкыр тотар базары оештырылды. Биредә милли шигуле, бизәнү әйберләре, агач эшләнмәләре, мамык шәлләр, чәчәкле яктырткычлар тәкъдим ителгән. Чәчәкләр изолон һәм фоамиран материалларыннан эшләнелә. Аларны озак вакыт сакларга була. Шулай ук аларны карауда бик җиңел. Бу бәйрәм район халкы өчен бик кирәк. Өлкән буын кешеләре яшьләр белән кызыклы рецептлар, кул эшләре техникалары белән бүлешәләр. Сөмбүле бәйрәме район халкын иҗат коллективлары чыгышлары белән дә сөендерде. Күргәзмә конкурс нәтиҗәләре буенча жюри төрле номинацияләрдә җиңүчеләрне билгеләде. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Динара Хәбибуллина, Марат Сибирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.